Йөрәгемдә сагыш итә йөртә язмыш, ни дейләрсең бу дөньяда азмат. Өсүсә дә үзәк, өмет төзмим түзәм, кыз кайтмасам кайтырман дип язым. Сагышымна басам, моңлы җырлар җырлап, соң булса да кайтам сиңа нырлап. Моннан 3 ел элек безнең Нурлат телевидениесе Разыя ханым Гайнуллинаның 5 чырына клип төшерде. 3 көн дәвамында Биккол авылында, кырларда, болында, урман буенда, Нурлатыбызның матур урыннарында йөрергә туры килде. Сәламәтлеге бик үк әйбәт булмаса да, Разыя ханым зарланмыйча, һәр киңәшкә риза булып камера алдында эшләде. Аннан иҗатына 45 ел тулуны һәм 70 яшьлек юбилеен сәхнәдәш дуслары, шәкертләре белән Чаллы шәһәрендә Нурлатта үткәрде. Хыяллары зурдан иде Разыя ханымның. Үзе исән чагында тагын берничә җырын тарихта калдырасы килде аның, әмма өлгерә алмады. Миннән инде шул истәлеккә үземнең туганларыма, якташларыма, үземнең татарларыма шул җырлар калсын иде. Кеше китә, җыры кала. Разыя Гайнуллинаның җырлары ул моң дөньясына алып кергән шәкертләре кылды. Җырчы педагог күп яшьләргә профессиональ сәнгатькә чыгарга ярдәм итте. Аңардан вокал серләренә төшенгән яшь җырчылар хәзер республикада танылып килә. Эй язмыш, язмыш, теләмим башка бер җәйне мине җәемнән. Язмышыма юк үпкәм дип атады Разыя Гайнуллина үзенең соңгы юбилей концертын. Үзбәкстан, Казан, Нурлат, Чаллы шәһәрләрендә яшәп, иҗат итү дәврендә җырчы бары бер максатны куеп яшәде. Халкына армый-талмый хезмәт итте ул. Бу аның яшәү рәвеше иде. Разыя Гайнуллинаның җәсәде кендек каны тамган Биккол авылы зиратында күмелде.